Республика район калаларында бүгін гадәттән тыш хәлдәрне искәртүче ханлы технологиялар әзерлеге тикшерелде. Внимание! Внимание! Проводится комплексная проверка технической готовности региональной автоматизированной системы централизованного оповещения населения Республики Башкортостан. Гадәттән тыш хәлдәрне мониторлау һәм күзаллау буенча төбәк үзәгенең җибәрелгән сигналы бар төбәктәрдә лә яңгыраны. Республиканың төп телеканалы, Юлдаш, Спутник һәм Ашкадар радиоканалдары аша хәбәр ителде. Хәвефле осракта элемтә операторларына ла халыкка хәбәр итү бурысы куелган. Гомумән 50 радиорупор һәм 534 электр сиренаһы төбәктең 55 зонаһында бар. Гомумән алганда бөтен республикада гадәттән тыш қорқынысы туған сұрақта, яисә килеп сыққан сұрақта біз оператив рәвештә хәбәр итәсәк, біз бұл сигналдар оларды һәр вакытта қорқыныс туған сұрақта әзер булырга, үзләренең документларын, даруларын, кирәк ярак әйберләрен оператив рәвештә әзерләп, әйтелгән экстренный хәбәрләрдә әйтелгән урыннарга эвакуация барырга әйтеләсәк. Корамалдар республиканың 19 нөктәһенә куелган. Унда янгын хәвефе булган 5 урман объекты, 16 химик зарарлану һәм 34 һәү басу ихтималлыгы, ташкын хәвефе янаган зоналар ине. Яңа системаның үзенчәлеге сиреналар автоматик рәвештә ибәрелә.